Вакыт белән күптән инде сыналган, озак еллар, елларга ул сузылган. Кай китте? Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешү бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Бір-біріңнің барып хәлләрен белу, ярдәм итү, кирәк тә барып күрү. Нинди бәхет, ул тату гаилә булып, бергә кунакларга йөрешү. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Алга куйган максатларга җитәрбез, Алла бирса, бергә юллар үтәрбез. Безнең дуслык, чын егетләр дуслыгы, кирәк чакта сүз